Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Бакча сезоны кызганнан кыза бара. Шәһәрдәшләрне бакчаларга йөртү ничек оештырылган? Яшәргә урын юк, барысы да янып беткән. Гончаренко гаиләсе битараф булмаган кешеләрдән ярдәм сорый. Шишәләр, пакетлар һәм хәтта шкафлар шишмә янында өмә ничек узды? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 27 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21360 очрагы билгеле, аларның 18303 терелгән, 39-ы узган тәүлектә. Чаллыда урам юл шелтәрен һәм ишек алларындагы юлларны ремонтлауга 226,5 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Әлеге сумма Татарстан бюджетыннан бирелә. Участокларны 11 ноябрьгә кадәр яңартырга кирәк. Сүз Кылгали бульварында асфальт катламын, 58 микрорайонда парковка һәм тротуарны, Сидоровка бистәсендәге җәяүлеләр юлларын, Казан проспектындагы Чаллы яр мәчетенә керү юлын капиталь ремонтлау турында бара. Исемлеккә шулай Кылгали бульварында 7-26 27, 42 һәм 47 комплексларда, шулай ук 2, 3 һәм 3А комплексларында, Зяб һәм Сидоровка бистәсендәге 17А комплексында яктырту эшләре дә кергән. Шәһәрдәшләрне бакчаларга йөртү ничек оештырылган? Бакчачылык ширкәтләренә автобуслар көн саен иртәнге сәгать 7-дән йөри башлый, чаллылар вакытында килеп җитә, ләкин бакчаларга билгеләнгән вакытка барып җитә алмый. Тулырак алдагы материалда. Это что, мы будем приезжать к обеду, что ли? У нас и так поздно автобус отправляется. Дубравушка һәм Ягодка бакчачылары канәгать түгел. Ике бакчачылык ширкәтенә бер автобус кына йөри, кешеләр күп. Һәркемнең үзе белән сумкалар һәм үсентеләре бар дип зарлана Татьяна Горбова. Утром так и вечером. Хотя бы днем хотя бы еще делали один автобус, один рейс. Ну что это такой за бардак? Ну вот сейчас ладно, еще нет урожая. А когда будет урожай, что мы будем делать? Ә урожай бакчачыларына быел бәхет елмайган, бакчачыларына алар уңайлы автобусларда һәм үз вакытында барып җитә. Стараются, видите, комфортабельный автобус и обратно вовремя тоже приходит. В этом году хорошо не на 2 общества, только на одно общество урожая, и поэтому у нас проблем пока нет. Узган ел белән чагыштырганда пассажирлар агымы кимеде дип билгеләп үтә автобус йөртүчеләр. Тик менә бөкүләр булганда вакытында барып җитеп булмый ди алар. Опоздание у нас из-за пробок. То есть нагрузка большая, все люди на завод едут, и у нас расписание такое же, поэтому стабильно опаздываем, а вечером вообще у нас опоздание идет. Ну, прилично, 15-20 минут. Бакчачыларның үз чиратында расписаниесе һәм автобусларда басып йөрү урыннары буенча сораулары бар. Человек записал расписание, к нему готовится, приезжает, а автобус тю-тю. Мы вот сегодня, например, приехали по старому расписанию, рассчитывали 8:30 будет автобус. Он в 9:20 будет теперь. Нам, дачникам, не очень удобны вот такие автобусы. Это междугородний автобус, он мягкий. Сиденья, конечно, хорошие, но места вот поставить тележки нету. 4 остановки, пока мы доедем до Нектара, 4 остановки делаем. Вот. И бывает, что битком, как селедки. Должны были запретить вот так стоячих людей. Мы стоим. А билет 85 рублей. Да, а билет, вот, пожалуйста, подорожал с прошлого года. Шәһәр мэры бакчачыларга ташуның сыйфатын тикшерергә кушты, чөнки аларны оештыруга 15 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Чтобы эти деньги использовались по-хозяйски. Четкое соблюдение маршрутов, соответствующие автобусы, четкость выполнения расписания, интересы людей ставим во главу угла. Поэтому деньги на эти цели будем находить, понимая, что это наши люди. Көн сайын бакчаларга 4000-нән артык бакчачы йөри, 39 маршрутның һәр кайсысы контрольдә булырга тиеш дип билгеләп үтәләр башкарма комитетта. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яшәргә урын юк, барысы да янып беткән. Йорт хуҗалары әле дә янгыннан соң үз хәленә кайта алмый. Гаилә битараф булмаган кешеләрдән ярдәм сорый. Аларның сүзләренә караганда, ут берничә минут эчендә аларның өйләрен һәм озак еллар дәвамында тупланган бөтен әйберләрен юк иткән. Исегезгә төшерәбез, усадьба бакчачылык ширкәтендә янгын 20 майда булган иде. Нәтиҗәдә 2 балалы гаилә урамда калды. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Смотрите, что происходит. Уже дом загорелся. На соседний дом все перекидывается. Это какой-то кошмар.
Бу кадрларны Гончаренко гаиләсе һаман да күз яшьләрсез карый алмый. Берничә ел төзелгән йорт санаулы минутлар эчендә янып беткән. Юлия Гончаренко сүзләренә караганда, бу көнне ул табибтан кайткан, әйре балаларны мәктәптән алып кайткан, төшкә ашка җыенганнар. Хатын-кыз ниндидер начар сизенү хисе бар иде дип искә алам. Ул тәрәзәгә килә һәм төтенне күреп ала. У нас рядом с окна баню видно. Ну и все, думаю, ой, баню что ли затопили, думаю, что это. Ну, брат еще рядом по соседству живет, брат у мужа. Вот, я думаю, баню затопил, думаю, что-то так рано. Пошла, думаю, выйду на улицу, что-то дым какой-то странный. Выхожу, а там вот дым как-то из дверей идет. Янгын сөндерүчеләр урынга 9 минуттан соң килә. Фаҗиганың төп сәбәбе мичне кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу. Янгын вакытында су белән тәэмин итү белән проблемалар да килеп чыкты дип аңлаттылар гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Территории ДНП УК «Усадьба» не обеспечена наружным противопожарным водоснабжением. Вот. Также автомобили, значит, после того, как потушили, слили всю воду, так называемую, ездили на дозаправку воды. То есть это опять же увеличивает время тушения пожара. И, соответственно, были привлечены также взаимодействием с службами города. Янгын мунчада башланды, оннан соң ут өйгә күчте дип искә ала ханым. Юлия Гончаренко йөкле, аңа борчылырга ярамый. Әмма сабыйны бала тудыру йортыннан соң кая алып кайтырга дип уйлый ул. Күптән түгел ремонт ясады, кредит алырга туры килде. Шуңа күрә йортны торгызуга хәзер акча юк дип белдерә шул кызы. Это, да, автобус, вот, в котором мы сейчас живем, можно сказать. Гончаренко гаиләсе битараф калмаган, кием салым, башка кирәкле әйберләр китергәне барлык кешеләргә рәхмәт белдерә. Гаиләгә барлык теләүчеләр дә ярдәм итә ала. Телефонны сез экраннарда күрә аласыз. Лилия Гатина, Александр Кощеев, яңалыклар. Шишәләр, пакетлар һәм хәтта шкафлар Чишмә янәшәсендә урманчы йорты янында Татарстан Республикасында санитар-экологик 2 айлык кысаларында өмә үткәрелде. Түбән Кама милли паркы хезмәткәрләре юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт учреждениесе белән берлектә территорияны җыштырдылар. 11, 12, 13, с этим 14 грузовых мест. Сколько мусора за 1 час собрали. Өмә иртәнге сәгать 8-дә башланды. Оештыручылар сүзләренчә, һава торышы да бик уңай булды. Чишмәнең территориясе зур һәм бирдә чүп-чар да күп. Было даже и то, что шкаф был. Я не знаю, кто его сюда принес. Вот, как бы, основное это, конечно, после людей остается, которые не могут за собой просто забрать мусор, убрать, увезти. Это родник, где бывает очень много, так скажем, транспортных средств проезжает, да. И поэтому здесь, как такового, ну, тяжело убираться, да. В одиночку, так скажем. Өмәдә катнашкан бабасына 7 яшьлек Арсений да ярдәм итәргә булган. Хәзер аның каникуллары һәм ул рәхәтләнеп бабасына ярдәм итә ала. Пакеты, салфетки и все такое. А еще непонятная штуковина. А многое уже убрал? Угу. 5-й мешок кидает вот уже. Уже целый час работаю. Бутылки, целлофан, мелофан, все там. Окурков много, но это окурки пока мы редко собираем. Урманчы йорты янындагы Чишмәдә һәр чак кеше күп була. Биргә Чуллыдан гына түгел, якын тирә районнардан да киләләр. Родник очень важен для жителей нашего города. Сюда приезжает много людей, не только для того, чтобы отдохнуть, но и родник является источником питьевой воды для садоводческих обществ ближайших населенных пунктов. По пути дача здесь. А у вас на даче нет питьевой воды, да? Нет, изелисти нету. Она, ее скважину пробурили, но она какая-то не питьевая. Один за всех и все за чистоту. Лилия Гатина, Елена Камалова, Айдар Мусин, яңалыклар. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Коронавирустан саклануның иң ышанычлы юлы ул вакцина. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Московский гуманитарно-экономический университет ведет набор по специальностям высшего образования: юриспруденция, экономика, менеджмент, а также научное и заочное обучение в колледж по специальностям право, экономика. Нижнекамск, улица Ахтубинская, 2. Нашествие динозавров, доисторический мир животных юрского периода, интерактивный динопарк полномасштабных моделей древних рептилий, окутанных тайной исчезновения. Только до 6 июня в Набережных Челнах. Торговый центр «Палитра».